Татарстанда көзгө ярминкелер башланды. Халық үшін ярминкелер орзан бәйден продукция олы урыны. Юдина бистесінде өр яңа ярминке майданчыға ашылды. Революционный урамында орнашқан яңа олыш бириш урнынан хәбәрчілербіз репортажы. Икілеті бүлек деп қабыл етті яңа ярминке майданын бистеде яшаушілер. По сравнению с тем, что было раньше, конечно, это небо и земля. Чисто, аккуратно. Можно отсюда и оттуда проходить. А то мы старые люди, ведь нам тяжело шагать. Юдина базар майданы ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук район хакимияте идарәсе ярдәме белән яңартылды. Причем мы не оставили без внимания бабушек. Биредә ярминке оештыру өчен барлык инфраструктура корылмалары булган зур уңайлы урын. Шулай ук без үз бакчаларына уңыш үстереп алып килгән әбиләр өчен дә дәваны бакчасы оештырдык. Әлегә бу башыгына тагын да уңай шартлар тудырыла. Очень красиво, очень быстро все это сделали. Бу бик матур иде, алар бик тиз эшләделәр. Өстәлләр тагын да күбрәк булсын иде, күбрәк кеше килсен иде. Киштәләрдә дә җирле фермерлардан һәм ире хуҗалыклардан товарлар артыр, эш тулаем җайга салыныр дип өмет итә оештыручылар. Сатып алучылар монысына да канәгать. Все свежее, рыба свежее, мясо свежее, рубят на глазах. Ну, здорово. Очень здорово. Бәяләр башка ярминкәләрдә дә арзан. Бәрәңгенең килограммы 18 сум, сөтнең литры 40 сум, сыер ите 480 тирәсе, шикәр 60, ә он 30 сумнан сатыла. Чынлап та безнең ярминкәләр барыбер бәяләрен карасаң кибеттән кимерәк бәяләр. Безнең фермерларыбызда, безнең авылдан килгән бөтен продукция бар бездә. Һәр кеше кыйбатрак итеп сатырга тырыша. Но безнең ярминкәләрнең бәяләре куелган. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен җәй уңышлы килде. Ярминкәләрдә дә ясалма ыгы-зыгы юк. Төп үзенчәлек шунда арзан бәяләр иртәнге 6-дан 50-гә кадәр. Аннан соң базар бәяләре. Көзге ярминкәләр һәр шимбә 24 декабрьгә кадәр дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.